тарих фәннәре кандидаты, археолог Альберт Әхмәтҗан улы Борһанов. Исәнмесез, Альберт абый, хәерле көн. Минем сезгә берничә сорауым бар иде. Үткәнен белмәгәннең киләчәге юк диләр. Дөрес әйтәсез. Инде шулай уйлыйм. Безнең беренчедән менә без тарихны белү бик зур нәрсә дип әйтергә кирәк, чөнки һәр кеше үзенең тарихын белмәсә, ата-бабаларының биографиясын, үзенең язмышын булачак. Без бит тарихны өйрәнсәк, без уже карыйб нинди милләт, нинди безнең. Менә нигә безнең кайсы вакытта безне яратмаучылар дип әйтим, тарихны бетерергә тырышалар, телне. Тел булмаса, тарих булмаса, кешенең аңында калмый бит, шулай бит? Маңкорт хәйләнәбез. Шуның өчен без тарихны белгәч, көчле галимнәр булса, мәктәпләрдә укыту булса тарихны, без тарихны белсәк, без уйлана башлыйбыз. Телне белмәсәк тә тарихны белсәк, уйлана башлыйбыз. Без кайдан? Нәрсә эшлибез бүген? Нинди булачак? Менә шундый проблеманы күтәргәндә, мин вообще хәзер улай дип уйлыйм. Татар халкының тарихы безне 1052 елдан соң дип әйтәм, условный дата бу. Вакыт милләтне бетерү хәлләре бик каты булды. Динне дә, телне дә, милләтне үзендә бетерергә тырыштылар 17-нче, 18-нче, 19-нчы гасырларда. Ләкин без милләт булып сакландык. Ислам дине безгә ярдәм итте, безнең татар теле ярдәм итте. Безнең батыршалар Пугачев заманында булган безнең батырлар һәм соңгы чорларда. Ләкин без милләт булып калдык. Безнең Татарстанның республикасына кадәр 100 ел була. Безнең республика 100 ел булса да безнең, ләкин безнең тарих бик борынгы. Безнең борынгы дәүләтләр булган. Безнең гомумән Төрки калганлар, безнең гуннар, ата-бабалар, безнең Хазар бабалар, безнең Маҗар бабаларыбыз, безнең Кыпчак бабалар, безнең Печеник, безнең Кимәк бабалар, безнең Болгарлар, безнең Алтын Урда халыклары, безнең Казан, Себер, Кырым ханлыклары һәм башка чорда булган безнең татар дәүләтләре безнең үрнәк булып торалар. Урта гасырда авыр хәлләр булса да, сугышлар булган. Без һәр вакыт татар милләте эш белән күрсәткәнбез, белем белән, дин белән. Һәр вакыт безнең осталар булган, ремесленниклар безнең булган, сәүдәгәрләр булган. Без яңгырап Урта Азияда, Кавказда, Иранда, чит илләрдә, башка көнбатыш илләрендә дә татар сәүдәгәрләре эшләп торганы, күрсәтеп торганы. Аларның үрнәкләре менә 19-нчы гасыр азагында, 20-нчы гасырда безнең күп кеше аңлый башлаган. Татар артта калган, шуның өчен без мәктәпләрнең системасын үзгәртергә, җәдид мәктәпләр ачып башлаган, мәчетләрне үзгәртә башлаган. Элеккечә эшләү түгел, Европа системасына күчү. Әлдә безнең татар халкы, менә Россиядә алганда бездән бай халык юк безнең тарихта. И безнең бит галимнәр дә күп. Карагыз, Россиядә карыйбыз да, күп татар булып чыга. Менә Нуриев турында әйттек, биючи чит илдә киткән. Трагедияның фаҗигале язмышы, ләкин ул татар кешесе, аны үзе нәрсә аңлап. Безнең композиторлар да, безнең язучылар инде безнең әйтәләр, татар халкына демократия берсәң, безнең гөмбәләр шикелле татар күтәрелә. Безнең күп артист хәзер, карагыз, 90-нчы еллар артистлар юк, күп артист. Язучылар күпме, тарихчылар күпме. Мәктәпләр безнең гөрләп үсә, үзебезгә мөмкин булса. Ләкин безгә татар халкына демократия системасы бик якын, йөрәккә. Без демократик халык, без эшкән халыкбыз. Эш белән күрсәтәбез һәр вакыт. Безне кысалар, ләкин без алга барабыз, тик тормыйбыз. Хәрәкәткә бәрәкәт, шуның өчен безнең милләтнең менә сезнең бүген гимназиягызда булдым, карап киттем. Мин үрнәк итеп куя торган төрек гимназия, татар гимназия, менә 2нче гимназия Казанда, һәр сезнең гимназиягызга уже 3нче тапкыр килдем. Сездә үрнәк, менә бу Актаныш районы сезнең менә мәктәбегез, Энгель Новакович Болай гына түгелдер сезнең мәктәпкә игътибар итә. Һәм әйтелә бит урыслар, крестный отец дип. Сезнең инде ярдәмчегез, сезнең кураторыгыз дип әйтим. Ул мәктәпкә ышана, чөнки менә бу мәктәпнең нигезендә безнең татар халкы, бөтен татар милләтенең, татарның булачагы нигезендәге безнең кадрлар әзерләнә. Сез һәр вакыт менә бергә монда эшлисез, бер-берегезгә ярдәм итәчәксез. Кызлар, җегетләр, укытучыларны һәр вакыт искә алып, бергә siz millet turda uyluysiz, o'zingizning til bo'yicha uyluysiz, o'zingizning Актаныш turda uyluysiz, ham boshqa tübeklarni. Shuning uchun sizning bo'lajak bor. Men ishonam, mana bunday sizning shekilli shibar, matur qizlar, aqlli qizlar, ham botir, ham matur yigitlar bo'lsa, aqlli yigitlar bizning tatar millati yo'qolmaydi. Olga yo'qoladi degan so'zni aytasiz, lekin bizning millatning bo'lajagi bor. Kelajagi da bor. Rahmat. Rahmat, bek zo'r.
Кунагыбыз тарих фәннәре кандидаты Альберт Әхмәтҗан улы белән әңгәмәне мин Рәмзилә Гыйльманова һәм оператор Ринат Вахитов белән бергәләп әзерләдек.